новоиспеченным первокурсникам. Башкирской и татарской эстрады. Не уходите, потому что это будет выбор секретаря студентов. Selam student! Minutasi motor yo'lga urildi. Bayonda mına ikkinchi Yelratan Yo'ldosh radioga Kur bayram uyushtiradi. Бұл байрамына құтлайым 1 сентябрьін оқу байрамы менен бүгін Асыгүлден бик матур байрам Өфөлө конгресс ол янында. Прямой эфир, включение в радиостанцию «Yo'ldosh». Привет с Мадагаскара, yeah. Yanımda Unuturga tırış Deyip күптер меңе кеңеш бире Нишлейм, лекин сабырым юк Көргенмейнен бик килә Югалтып янынан табамын Раз, два, три, хау-мығығыз, хайырлы түн. Хәзі барығызла, шундай матур байрам 1 сентябрьнан құтлаймыз. Чөнки білім алған кеше ул ақыллы кеше. Ақыллы кеше ул бәхетле кеше. Бәхетле кеше ул бай кеше. Хауыз яғынан да, рухи яқтан да, матди яқтан да хәзі барығызла байлық тілейм. Білімлі болығыз. Зур рахмат. Кал янымда Китме, югалма Кал һин янымда Китме, югалма Кал һин янымда Китме, югалма Кал һин Анда сейлерге берген аксаларыгызды биринчи атналап өтөрмәге. Норман эткәндә бал ел хәлгә тек бәхет, шатлык, уңышларына китерә. Байрам менән. Китме, югалма Кал янымда Китме, югалма Кал янымда Китме, югалма Һәм
да бөтәһен дә белем көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайм. Тырышып укыгыз, чөнки бу заманда белемле булу мөһим. Бәхетле булыгыз. Уңышлар.